Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Пенза шәһәренә юллыйбыз. Бүген 25 яшьлек юбилейлы туган көнен гүзәл хатын-кыз Сайфуллина Галия Шәүкәт кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Хава, абыйсы Ринат, җиңгәсе Галия, племянницасы Самира котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең газиз балабыз, сөекле сеңелем, 1996 елның 23 декабрендә Саратов өлкәсе Аркадакск районында якты дөньяга аваз салды. Мәктәпне тәмамлап Пенза шәһәрендә фармацевт һөнәрен үзләштерде. 2017 елны үзенең тормыш иптәше, киявебез Марат Мансурулы Сайфуллинны очратып, кияүгә чыкты. Ә инде 2019 елны аларның татлы балалары, уллары Илһам туды. Әле яңа гына сине күкрәгемә кысып өйгә алып кайткан идем. Беренче сүзләрең, адымың, беренче җиңүләрең барысы да миңа бары бәхет китерде. Синең белән мин сулап, синең хакта гына уйлап яшәдем. Балакаем Галия, бүген сиңа 25 яшь тула. Яшүсмер чагыңның матур елларын кичереп, яшьлек иленә нык адым ясадың. Яктан карап күзәтәм дә сине таң калам. Менә ничек шыбырдап уза кеше гомере икән. Асыл хатын булып җитешеп, бар эшемдә дә иң улы ярдәмчем булырга өлгердең. Йөрәгем парәсе. Сиңа Раббым үзе саглыклы озын гомер насыйп итсен. Киләчәктә булган хыял максатларыңа да ирешергә язсын. Мин беләм, син бик тырыш, шуңа күрә ышанам, олы тормышта да югалып калмассың дип. Тик Ходай үзе сине начар кешеләрдән, яман дуслардан һәм тискәре юллардан араласын. Тыйганнан тыелып, кушканны үтәп, матур гомер ит балакаем. Сөекле тормыш иптәшем белән кадерле ыныгымны бергәләп, саулыкта, исәнлектә, парлы канат кагып үстерегез. Кадерле балакаема тулды 25-е. Матураның һәр җире килешеп тора бар эше. Адымнарын уйлап кына, санап кына ул ясый. Йөрәккәе безнең өчен кайгыртып янып ярсый. Әниең, туганнарың да өзелеп сине ярата. Галиямның күз карашы җылылыгын тарата. Котлы булсын газиз кызым, матур туган көннәрең. Имин узсын киләчәктә балакай гомерләрең. Сөекле сеңелебез Галия. Без дә теләкләрен әнинең дәвам итеп синең хакта берничә генә сүз сөйләп китер идек. Туганлыкны саклап, һәр вакыт хәлләр белешеп, мөмкинлегең чыккан саен яныбызга кунакка кайтып, матур яшәп киләсең. Кичкенәдән үк без бер-беребез өчен олы терәк булдык. Һәр вакыт шундый гади һәм гадел булып, мәңге үзебезнең якыныбыз булып кал. Без сине бик яратабыз. Сеңлебезгә 25 розадай аткан чагы. Кайчан, кайда күрдегез соң Галиядәй гүзәл тагы? Нигә генә алынса да барысы хәленнән килә. Туганнарының кадерен сөеклебез бик белә. Рәхмәт сиңа булган өчен, туганың өчен рәхмәт. Яссын иде яшәүләре гел исән булып, рәхәт. Кадерле Галия, без якыннарыгызның теләкләренә кушылып, сезне шулай ук матур туган көнегез белән котлыйбыз һәм бүләккә алар сайлаган җырны юллыйбыз. Көнеңе бүген төрле бүләкләр, чыны күңелдән чыккан матур теләкләр. Шатлык тақайды да бул икебез бергә, айырмасын язмыш безне гомергә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Аяз булсын тормышың күгә, кояш нурын сибә, тик сиңа бүген
Bagışlarını unut, yılmayıp yaşa. Yıldızlarda kütten sina endeşe. Tüneline şatılık dolsun, bəxtlerine yakınlardan. Çın dostlarını terek olsun, sina abır çaklarda. Tüneline şatılık dolsun, bəxtlerine yakınlardan. Çın dostlarını terek olsun, sina abır çaklarda. Sınalgan yüreğin tipsin güçlürek. Durmuş yollarında bir küp güç kirek. Yürekteki cırını jirge taratıp, jırlıyım senin için, seni yaratıp. Tüneline şatılık dolsun, bəxtlerine yakınlardan. Çın dostlarını terek olsun, sina abır çaklarda. Tüneline şatılık dolsun, bəxtlerine yakınlardan. Çın dostlarını terek olsun, sina abır çaklarda. Tuğan gününü bugün türlü bülekler. Çını köngülden çıkan matur tilekler. Şatılık ta kaygıda bulik biz birge. Ayırmasın yazmış bizine ömürge. Tüneline şatılık dolsun, bəxtlerine yakınlardan. Çın dostlarını terek olsun, sina ağır çaklarda. Tüneline şatılık dolsun, bəxtlerine yakınlardan. Çın dostlarını terek olsun, sina ağır çaklarda. Tüneline şatılık dolsun, bəxtlerine yakınlardan. Çın dostlarını terek olsun, sina ağır çaklarda. Tüneline şatılık dolsun, bəxtlerine yakınlardan. Çın dostlarını terek olsun, sina ağır çaklarda.